Татар дәүләт драма һәм комедия театры тарихында беренче тапкыр Казан ханлыгы чорын тасвирлаган спектакль Тинчуринлар соңгы риваять премьерасын тәкъдим итә. Татарстанның беренче хатын-кыз романисты Мәдинә Маликова әсәре буенча куелган спектакль Казан ханлыгы чорында булган хәйләмәкер һәм фетнәле вакыйгаларны тасвирлый. Серле пәрдәне беренчеләрдән булып Эльвира Әхтәмова ачты. 1550 ел Казан ханлыгы. Тарихка ул булганчы һәм кан койгыч еллар булып кереп кала. Хан тәхтен кулга төшерү дошманнарның төп максаты. Ләкин аларның хыялларын тормышка ашыруда бары бер киртә. Тәхеттә горур Сөембикә утыра. Сөембикә образы өстендә озак эшлиләр. Биткә грим салу өчен генә дә сәгать ярым вакыт кирәк. Костюмнар да җентекле өйрәнеп тегелә. Аларның үрнәкләрен тарихи китапларга нигезләнеп эшләгәннәр. Ә иң мөһиме Сөембикә ханбикәнең хәрәкәтләнүе бөтен нечкәлекләренә кадәр уйланылган. Күз карашы. Ни өчен башны шулай боралар икән? Соңрак кына костюмнар әзер булгач кына баш киеменең авырлыгы бит. Шуңалар шулай итеп башларын борганнар. Күз карашлары нинди булган? Менә шушы тавыш. Шуларны эзләндек. Спектакльдәге тагын бер күренекле фигура руханилар җитәкчесе Кол Шәриф. Ул соңгы сулышына кадәр Казанны саклаучылар арасында була. Бик якын кешесе булган Сөембикәнең. Менә соңгы 2 елда Сөембикә шикләнә башлагач инде, шанычлы кешеләр бик әз калгач, ул бик күп вакытын хан сараенда, тәхет янында үткәрә, Сөембикә янында үткәрә. Спектакльдә Казан ханлыгын басып алу күренеше масштаблы. Артистларны сугышырга махсус өйрәткәннәр. Форс-мажор хәлләр дә булмый калмый. Сугышканда форс-мажорлар бик еш була. Чөнки кайчагында сугасың, кылычы төшеп китә. Инде ул нишәргә белми. Кылычын югалткан икән, мин әзрәк арткара китеп торам. Иң мөһиме, мәсәлән, мин арткара китәм икән, ул булырга тиеш оправданный чигенү мәсәлән. Бөтенләй бер халык теге, менә кылычын югалтты әле бу хәб артка чигәнде, ала дип булырга тиеш түгел. Икенчесе, кылычын югалтты, хан нишәр икән дип без аны кешегә инде ничек тә булса алдашырга тиешбез дип әйтергә кирәк бу очракта. Татарстан мәдәният министрлыгы биргән грант акчаларына куелган спектакльне Казан тамашачысы 27 һәм 28 февраль көннәрендә күрә алачак. Эльвира Әхтәмова, Лилия Миндубаева, Яңа Гасыр каналы.